Караган сайын күзләрне ягымлы гына сыйпап тибрәтә. Ешмесин өлкән мәҗитәкче яки мәктәп укучысы 8 ноябрьдә кулларына каләм алып, зәйлеләрдә татарча диктант язып туган телебезне ни дәрәҗәдә белүләрен тикшереп карадылар. Диктант язу мәйданы итеп Зәйнең үзәк китапханә залы сайланган. Мондый чаралар берләштерә, телгә карата хөрмәт уята ди акциядә катнашучылар. Мин диктантларны бик әйбәт язадырым. Минем билгеләр бик әйбәт ие. Менә шушы диктантларны язган вакытта безгә балачакта шулай итеп безнең мәктәпләрдә утыртып татар теленнән диктант язган мизгелләр искә төшеп китте. Акциянең беренче көнендә Шәриф Камалның Мотор туганда романыннан үзекне яздылар. Россия төбәкләрендә яшәүчеләр өчен Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек әсәре сайланган. Ә чит ил халкы җиңел дәрәҗәдә саналган Мирсә Әмирнең Агыйдел хикәясен язып карады. Акциянең төп максаты татар теленә һәм мәдәниятына игътибар җәлеп итү, дөнья буенча таралып яшәгән татарларны берләштерү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, әдәби татар телен кулланучыларын даирәсен арттыру. Бу вакыйга милләттәшләребезне берләштерүче көчкә ия булып, һәр кешегә кайда яшәвенә карамастан, үзен халкының бер өлеше итеп тоя алырга мөмкинлек бирде. Киләсе елга татарча диктантның юбилее 10 яшь тулачак. Аны тагын да күләмлерәк итеп уздырырга планлаштыралар. Адилә Бруханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.